Пакетан yok mu? Dediler paketimiz var. Yigitlar paketimiz yok mu? Anasını satayım paketlerini yok şurada. Kız bak, kız bu bir hal babacık kaçın paket alıp. Elle başından bir de çıkıp gitti. İrin elleri şurada kuş oturatıydı koy o. Ona eline operasyon yasadılar. Balası üstünden tuttağım. Ülgen. Neydi gitti? Sendeki gitti. Kamil, paralelin Ali bala gidem. Kamil, yine bu balanı da basın ki ya. Kamil. Kişinin eli туғаншыға kadar ғұмырын алып, міне кіші ничек туа ул, нинди авырлыклар беләнме, җиңелме, һәм ничек аннарсын яши, шул темаларга уйланып карау. Шуңа күрә бу аның жанры да мелодраматик уйланулар дип атала. Кеше гомереннән дә кадерлерәк нәрсә барсың бу дөньяда. Ул сугыш башлаучыларның да балалары бардыр бит инде. Ой, әйдәгез шуларга хат язып. Туктатыгыз сугышларны. Анда бит балалар үлә. 5 ел шушы театрда эшләвемдә минем әле шундый тискәре образны беренче тапкыр башкарам. Илгиз шуны да тасвирлыйсы килде, бу образ белән кешегә беренче күрүдә үк ышанырга ярамый. Кеше үзендә нинди фикер йөртә, ул нинди беренче күзаллауга аны сыйфатлап, тасвирлап биреп булмый. Шуңа күрә кешене өйрәнеп, аның белән аралашырга кирәк. Бу пьеса ул Туфан абыйның әнияр һәм бәбиләре белән аваздаш. Мин аны махсус ияреп яздым дип әйтә алмыйм инде, аның темасы гына бар. Ләкин мин бу пьесаны Туфан абыйның якты истәлегенә багышлыйм. Без турыдан-туры әңгәмәләр корып, ниндидер киңәшләр биреп, ул аның белән аралашканыбыз булмаса да алай, ул кичкенәдән безне үзенең спектакльләре белән тәрбияләде һәм шунлыктан мин үземне Туфан абый алдында бурычлы дип саныйм.